Күп җырлыйсың син, әмма сине белмиләр. Сәбәп нәрсәдә дип уйлыйсың? Нәрсәдә булырга мөмкин икән сәбәп? Менә җырчыларны ничек беләләр кешеләр? Менә барысы да ничек беләләр, әйт әле. Барысы да бит инде Инстаграмда утырмыйлар, барысы да контактта утырмыйлар. Шуңа күрә безнең төп менә Аудитория дип әйтергәме? Аудитория бит инде ул карый, телевизор карый, радио тыңлый. Менә шуңа күрә инде минем уйлавымча, мине әле бик белеп бетермиләр. Минем бик әс реклама. Синең турында менә социаль челтәрдә куйгач, хәзер Болгар радиосы аккаунтына куйгач, Илнар ул бик тыйнак дип язган. Айсылу Габдинова, бу инде безнең коллегабыз, Айсылу бик тыйнак дигән. Бәлки бераз гына тыйнаклык та комачаулый торгандыр сиңа. Анысы да бар, әйе. Анысы да бар. Мин бит инде менә институтта укып, мин бит вокал белән көне-төне шөгыльләнәм. Минем өчен вокал менә ул минем гомерем. Менә беренче теге ничә әйтим икән, беренче первый цель. Максат, беренче максатым хәзер менә минем инде вокал. Шуңа күрә инде менә бу елларны, менә ничә ел укыдым институтта, 4 ел буе укыганда инде мин тик вокал белән генә. Син бар көчне бирдең укуга, белем алуга. Белем алуга. Ләкин Илнар, вакыт җиткәндер инде тамашачыга чыгарга вакыт җиткәндер. Сәхнәгә чыгарга вакыт җиткәндер. Чөнки дөрес җырлыйсың, шул кадәр төгәл җырлыйсың һәм күренә синең укыганлыгың. Ләкин бераз гына тагын бер комачаулый торган фактор, монда хәтта тыңлаучыбыз да безнең язып җибәргән, Илнар Исмагилов. Сөйләшә дә белсә әле тагын татарча дип. Бераз гына менә шул үзенчәлектә дип әйтик, шул бераз гына комачаулый торгандыр. Мин әйтмәс идем Илнар Мирановны татарча сөйләшә белми дип. Ул сөйләшә белә, ул бик тыйнак һәм әйтергә кирәк, ул шул кадәр сүзләрен үлчәп кенә һәм җиренә җиткереп кенә сөйләргә тырыша. Чөнки бар шундый кешеләр, күп сөйләшә торган, аз эшли торган кешеләр. Мин әйтер идем, Илнар Миранов ул аз сөйләшеп, күп эшли торган. Дөресме? Менә анысы минем турында. Һәм Илнар, менә бу очракта синең тыйнаклыгың турында әйтәсем килә. Тыйнак җырчылар, алар продюсерлар белән эшлиләр, күп очракта менә син әйтәң, реклама җитми дидең, бәлки монда сиңа ниндидер ныклы кул җитми торгандыр, сине юнәлтеп җибәрә торган сүз дә юк. Венера Хатовна һәр җирдә үзенең укучыларын, укытучы буларак үзенең укучыларын тәкъдим итә, һәр җирдә дә ул аларны шундый матур итеп күрсәтә белә. Ләкин инде менә продюсер мәсьәләсенә килгәндә, нәрсә дип әйтерсең? Чөнки яшь җырчыларга, синең кебек талантлы җырчыларга һәм тыйнак җырчыларга, аларга татар эстрадасында гына түгел, гомумән эстрадада үз урыннарын алырга бик катлаулы. Чыннан да менә продюсер белән эшләү ул бик кирәкле әйбер. Чөнки менә син җырны эшлисең, җыр язасың, аранжировка эшләтәсең, теге үз көчеңдән килгәндә. Шуннан соң бит инде ул җырга клип ясатырга кирәк. Ул клипны кайда да күрсәтергә кирәк. YouTube каналларында күрсәтү ул урынлы сүз дә, ләкин анда аудитория шулай ук башка. Ләкин әйтәм, башка анда аудитория. Безнең халык бит инде, әйтәм, уже менә кабатланам, телевизор карый һәм радио тыңлый. Ну, продюсер ул ничә әйтим икән, менә шушы бөтен җаваплылыкны үз өстенә ала, сиңа бары тик иҗат итәргә генә кирәк булачак. Менә ул шундый кеше булырга тиеш, һәрбер артистның, һәрбер җырчының шундый кеше булырга тиеш.